Ушул лофт дип әйтәләр хәзер модный, но оригинальный кирпичләр. Оригинальный кирпичне саклады. Күренә ул хәзер башка. Бу лингафонный кабинет дип атала. Һәрбер укучыга 14 кабина бирелә. Шәкерт наушник киеп, ноутбук аша укучы белән элемтәгә чыга. Күршене ишетми. Ул аңа сөйли, укучы гына ишетә. Менә шулай иттереп, ул телне өйрәнү өчен шул ук вакытта вот менә Коръән һәм башка фәннәр өчен бу тел өйрәнү өчен мөһим булган сыйныфларның берсе. Ул 2 сыйныф безнең 14 урынлык 2 кабинет бар. Оригинальный стеналар, шундый якты, мотор классларыбыз бар хәзер. Моны күрсәтмичә мөмкин түгел бу бүлмәләрне. Монда салмыйбыз, там аяк кием белән анда гына керәләр инде. Бүтән әйберләр шулай. Әйдәгез. Остазлар бүлмәсе. Сыйныф бүлмәләре зур түгел. Ничек булган? Ул тарихта шулай булган. Аннан соң киләчәктә безнең планнарыбызда бар бит, зурайтабыз Мөхәммәдиевне. Анда уже әйбәтрәк класслар булачак. Күрәсез, бу оригинал ничек булган ул? Шул хәлдә аны торгыздык ярттык. Он будет называться Казанский исламский университет. Казанский исламский университет Мухаммадия. То есть это будет уже юридически высшее учебное заведение. Мен биредә 1999-2003 елларда белем алдым. Безнең төркемдә 102 кеше иде беренче елыбызда. Бер парт арасында 3 кеше утыра идек. Тыгыз булса да, укырга теләк, укырга омтылыш искиткеч зур иде. Шуңа күрә инде менә бүгенгесен күрдек. Әлбәттә бүгенгесе инде шартлары әйбәт. Аудиториялары әлбәттә әйтик безнең хәзер кичке бүлеккә 70-80 кеше килә икән, аудиториялар кичкенә, барыбер кичкенә, 15-20 кешелек аудиториялар. Мен куркам шунысыннан гына, менә аудитория кичкенә, урнаштырырга урын әз дип, укырга теләгән, кичке бүлеккә укырга теләгән атна уртасында укыган кешеләрнең исәбен генә, санын гына киметмәсеннәр. Хәзер бу аның дәвамы була Мөхәммәдиянең. Хәзер вазгыять, хәзер дәвам иттерәбез. Анда зуррак үсеш була безнең. Бу артта буладыр инде. Юк, монда дәвам итәбез. Дини мәсьәләләргә хәтле. Дини Класслар мәсьәләләр башкан була. Просто 1 ел сабыр итәргә кирәк. Сабыр итегез. Белән бу менә бинаның 1200 квадрат метр, әйме? Бик кечкенә, ә барлыгы булачак 5000. Менә булай. Үсеш буенча бөтенесе